Күптән түгел Мәскәүдән яхшы хәбәрләр килде бит әле. Россия хөкүмәте ниһаять дәүләтебезнең телләр сәясәте концепциясен раслады. Ул илнең дәүләт теле буларак рус теленең дәүләти статусын билгели һәм шул ук вакытта Россия ул күп милләтле, күп телле дәүләт һәм бу дәүләттә туган телләрдә сакланырга һәм дә үстерелергә тиеш икәнлеген ассызыклап үтә. Документта милли телләргә ярдәм дигән аерым юнәлеш тә беркетелгән. Бүгенге көндә рәсми язмада күрсәтелгәнчә 40 телдә халыклар аралашып яши, 10 телдә урта мәктәп программасын хәтта үзләштер була икән. Бик хуп. Бу без уйлап тапкан әйберләр түгел. Алар белән килешеп булмаса да, аларны инкар итеп тә булмас. Тадаша карадык бүтән кеше карый, эш пешмәк нинди системада? Узган уку елы ахырында гына башлангычлар укытучысы Миләүшә Касимова балаларын урта мәктәпкә озатып җибәрде. 4 ел тәрбияләп үстергән, укыткан укучыларыннан аерылышу мизгелләре җиңелләрдән булмаса да, сагынудан зар интизарга бирелергә укытучының һич артык вакыты юк. Чөнки инде беренче уку көненнән аның классы янә бала-чага тавышына күмелде. Тел белү дәрәҗәсе төрле. Татар балалар бакчасын бетергән балалар татар телен күбрәк беләләр, ләкин калганнары да татар телен өйрәнергә дип гаиләләрендә татарча сөйләшеп, татар телен сакларга дип килгән балалар. Әйе, алар бик тырышалар. Быелгы балалар күренеп тора, алар татар телен тагын да күбрәк беләләр дип әйтәсем килә быелгылар. Тырышлыклар белән тагын да аерылып торалар. Инде хәзер яратырга өлгердегезме? Әлбәттә, беренче күрүдән теге бер күрүдә гашык булдым диләр, без шулай инде укытучының да алар килеп керәләр, алар синеке инде. Менә алар бөтенсе минекеләр. Ризык читкә язса язсын, туган телен читкә язмасын диләр. Казан шәһәренең Шихаб хәзрәтебез исемендәге 2нче татар гимназиясе тулаем татар телендә урта гомуми белем бирүче уку йорты. Нинди генә дәверләрдә дә җил давыллардан ул сынмады, сыгылмады, вак дөнья мәшәкатенә күмелмәде, ихлас ниятеннән üzülмәде. Минем бу мәктәптә 5 балам укый. Улам 11нче класска керә, менә хәзер керде инде. Кызым 9га, тагын бер кызым 6га һәм 2 кызым бер класста укыйлар, 3нче класска киттеләр. Ни өчен менә бу мәктәпкә бирергә булдыгыз? Бу мәктәбем минем безнең өчен горурлыгыбыз. Чөнки бу мәктәбебездә иң мөһиме татар телендә бөтенләй бер татар мәктәбе һәм дисциплина. Дисциплина менә без биргән тәрбия мәктәптә бузылмый. Без биргән тәрбия саклана. Укытучылар шунхатлык тырышалар. Менә безнең өчен иң кирәге монда бу мәктәптә бар, иң мөһиме. Без инде укырга кергә җыенганда, дөресрәк инде әзерләнгәндә, без һичшиксез 2нче татар гимназиясенә барасыбызны аңладык. Шуңа күрә әзерлек дәресләренә дә нәкъ менә үзебезнең гимназиягә йөрдек. Чөнки безнең өчен балабызның туган телен онытмавын, саклап калуы бик мөһим һәм әлеге гимназиядә бөтен фәннәрнең туган теле бездә укытылуы һәм милли тәрбия бирүе безнең өчен мөһим иде. Шуңа күрә без икедә уйламыйча нәкъ шушы гимназиягә килдек. Инде 30 елдан артык аның җылысында берничә дистә мең татар баласы үз туган телендә белем ала килә. Гимназия татар гаиләләренең өметен аклаган, елдан-ел бер буыннан икенче буынга белем тәрбия биреп барган, хәтта берничә нәсел-нәсәб вәкилләрен укытып чыгарган уку йорты. Сез яшәгән территориядә, сез яшәгән урамнарда мәктәп юкмы? Бар, әмма без татар гимназиясенә бирергә булдык, чөнки безнең Азат олы улыбыз да монда йөри һәм Севил кызыбызны да 1нче класска бирдек менә. Авыр түгелме укулары? Чөнки бит монда бит бар фәннәрдә татарча укытыла бит инде. Юк, бар да җайлы, рәхәт, иеме? Коллектив әйбәт, ие. Бу гимназиядә кызыбыз укыды. Шул гимназияны бетереп, институт бетереп, хәзер эшләп йөрим менә. Дәрәҗәле шул кызымның малае керә хәзер. Шуны үзе монда укыгач шатып, шушында гына бирәбез дигәнне. Бу бит инде мәктәп, татар мәктәбе. Татар мәктәбе. Без үзебез татарча укыдык. 10 еллыкны, 10нчы класска кадәр. Хәзер менә аны кызыбыз битерде. 10 елны монда укып, бу гимназиядә бик яратабыз. Бу гимназияны шундый тәртипле, балалар тәртипле монда. Аннарысын мәктәпкә кергәндә шундый өйгә кергән шикелле матур итеп каршы алалар монда.
Менә шуңа күрә оныгыбыз даган ир бала булгач тәртипле үссен, татар мәктәбендә үзебезнең йолабыз белән, үзебезнең телебезне белеп үссен дип монда алып килдек. Яңа Савин районында яшибез. Бу бит шактый ерак. Ерак булса да гимназия бик әйбәт. Ике балабыздан шушы гимназиядә укый. Улым 2нче сыйныфта, кызым 6нчы сыйныфта укый. Барыбер бер теге мәшәкате бардыр инде. Иртә белән китерәсе була, кич белән алып кайтасы була. Алай түгелме? Ю ияләндек инде, башта читенрәк булган ие. Хәзер ияләндек, җайланды. Җайланды. Әмма Яңа Савин районында анда бит бик күп мәктәпләр бар. Яхшы мәктәпләр бар. Гимназиядә саф татар телендә генә укыталар. Кружоклар бик күп. Музыкаль мәктәп бар. Шуңа күрә шушы мәктәпне сайладык гимназияны. Быел да гимназиягә беренче сыйныфларга гына 130 бала җыйганнар. Хәтта былтыр керә алмаган балаларны, әмма теләкләре зур булганнарын, бина сыйышлыгын арттырып, аерым бер класска туплый алганнар. Кайдан килә балалар? Кайдан китерәләр балаларны? Балаларны шәһәребезнең төрле читеннән китерәләр. Шулай районнардан китерәләр. Башка районнардан күченеп килеп бездә укырга дип килүче гаиләләр дә бихисап. Моның төп сәбәбе нәрсәдә? Моның төп сәбәбе аларның әти-әниләренең сүзләрен әйтәм, монда укыту бар, тәртип бар. Безнең укыйсыбыз килә. Һәм безнең ана телендә, татар телендә укыйсыбыз килә. Соңгы 2 елда гына бу уку йорты 200 балага арткан диләр. Бүген биредә укучы балалар саны биналары клашсыз мәйданнарга ия булган, авыздан төшмәгән полилингваль мәктәпләрдә укучы балалар саныннан һич тә ким түгел, 1000-гә җитеп килә. Безнең мәктәпкә хәзерлек төркемнәре бар. Сентябрь аеннан һәр елны мәктәпкә хәзерлек төркемнәре башлана. Анда әле балалар кемнәрдер рус телендәге балалар бакчасыннан киләләр, кемнәрдер иде татар телендә сөйләшмиләр, алар килә. Аларны без 9 ай дәвамында үзебезнең гимназия стеналарына кабул итеп, татар телендә азмы күпме белем бирәбез. Инде 1нче сыйныфка кергәннән 4нче сыйныфка кадәр алар җир белән күк аермасы сизелә. 1нче сыйныфта әле кемнәрдер татар телен өйрәнеп бетми, аларга авыррак. 2нче сыйныфта инде белемне, фәннәрне татар телендә алардай булып ирешәләр. Димәк, 1 ел җитә. 1 ел җитә. Балага 1 ел җитә. 2 бөтенне без 4-кә тапкырдыйбыз, 8 була, 8 һәм анарга ишне кушабыз. Була 11. Җавап 4 бөтен 4тән 11. Белем күге һәр вакыт үзенә якты кояш эзли. Бу якты кояш нәрсәдә? Туган телдә укытудамы, әллә инде мәктәпнең уңышындамы? Бу ике факторның да үзара бәйләнештә булуы шөбһәсез. Бүтән җайның бер сире бар диләр. Шәһәр җирлегендә, мәктәпләр муллыгында, милли хисләрдән читләшә башлаган заманнарда яшәгән, шактый прагматик фикерләүгә нигезләнергә күнеккән ата-аналар үз балаларын милли гимназиягә бирә икән, бу инде алдан уйланылган шактый җитди адым дигән сүз. Бу аларның милли тәрбия, милли мөхит һәм туган телгә булган ихтыяҗ күрсәткече генә түгел. Бу милли мәгарифнең өстенлегенә, татар телендә укытуның нәтиҗәлегенә ышану, инану дигән сүз. Бала өйдән мәктәпкә килеп җитәр өчен күпме кирәк вакытны? Физика укытучысы Эмиль Маратович Зиннәтуллин университетта студентларга белем биргән яшь галим. Татар фән белгечләре армиясенең мәктәпкә эшкә килүе зыялыларыбызның милли мәгарифебезне яклауга алынуы дигән сүз. Мәктәпне югары биеклектә тоту өчен аның барлык юнәлештә дә уңышлы эшләве сорала. Туган телдә белем биргән уку йорты һичшиксез югары дәрәҗәдәге сыйфатка ия булырга тиештер. Чөнки галимнәрнең милли тәрбия, милли аң белем турындагы юмарт тәгълиматларын сөйләп кенә татар мәктәбенә ышаныч тудырып булмый. Ул акыл көчен җигәрлек урын булырга тиеш. Бүген, мәсәлән, уку-укыту процессын оештыруының җиңел яклары нәрсәдә? Җиңел яклары ул хәзер бит әйтәбез инде безнең информационный технологиялар күп инде, шуңа күрә бөтенесе интернеттан без программаларда тиз төзелә, безнең хәзер онлайн сервисларда бар, укытучыларга да бар онлайн сервислар, алар бик җайлы. Сез инде ничә ел менә географияны үз туган телегездә укытасыз? 11 ел булды быел, 12нче елым китте. Аңа кадәр? Аңа кадәр мин юрист булып та эшләп алдым, аңарчы башка төбәктә Киров өлкәсендә укытучы булып эшләгән идем. Бу фән буенча балаларның уңышлары ниндирәк?
Бу фән буенча балаларның уңышлары бик яхшы, Аллага шөкер, ел саен бик күпләр бирәләр ОГЭ, бердәм дәүләт имтиханнарының менә 9-нчы сыйныфтан соң, һәм инде быел ЕГЭ бирүче дә булды 81 балга һәм жайлыгына география факультетына укырга кирип китте. 81 балга ул бит инде татарча укыган бала, татарча ЕГЭны, әйме бердәм имтиханнарын русча биргәндер. Русча бирде, Алайса бернинди дә теге нәрсәсе булмады, авырлыгы булмады. Авырлыгы юк. Сез бит инде мин сезгә ниндидер материал әйтеп бирмим, белем бирәм. Мин сезне дәрескә керер алдыннан үлчәп, аннан чыкканда үлчәп, белемегезнең күләмен үлчи алмыйм бит, материал түгел. Ләкин сезнең белемегез барлыкка килә. Шулай бит инде. Елда имтиханнарда география, химия, биология, җәмгыять белеме кебек фәннәрне сайлаучылар биредә байтак. Узган уку елында бердәм дәүләт имтиханында рус әдәбиятыннан 90 балдан артык җыйган 2 бала бер сүзсез югары уку йортларына кабул ителгән, татарча белем алган балалар бит ул. Гомумән, бу татар гимназиясен узган уку елын тәмамлап чыккан укучыларның барысы да югары уку йортларының бюджет урыннарына керә алган. Былтыр халыкара Олимпиадаларда гимназия 68 призлы урынга ия булган. Балыкчы күлен мактый диюдән түгел бу, кызган фактлар сөйли. Казанда Олимпиада күрсәткечләре буенча данлыклы лицейлар, профильле мәктәпләр арасында безнең Казаныбызның бердән-бергә калган татар мәктәбебез беренче бишлектә тора. Татар теле белү бик кирәкле. Менә әйтеп үтәсем килә, үзем вузда укыганда, руслар арасында укыдым, Кировта инде, анда укытучылар иностранный укыганда да, менә син иностранныйны яхшы беләсең, чөнки син ике телне камил беләсең дип әйтә торганнар иде. Менә әле алай гына түгел, марий телендә өйрәнә идек без, чөнки без марилар белән яшәдек. Шуңа күрә мин балаларга һәр дәрес саен менә бу кыйммәтлелекне аңлатырга тырышам. Һәр дәресемдә кыйммәтлелек, менә бу татарлыкны, телне саклауда, үзебезнең гореф-гадәтләрне саклауны, һәм инде менә татар булып, нинди төбәктә булсагыз да, сезгә карап татарларның нинди икәнен күрерләр дип әйтәм. Бар фәннәрне дә ана телендә укытудан баш тарткан мәктәпләр бер нәрсәне истән чыгара. Баланың белеме телдән тормый. Баланың белеме аның фикерләү дәрәҗәсеннән, укуга булган ихтыярыннан, теләгеннән тора. Һәм баланың бу теләген аклый алырдай мәктәп укытучыларының тырышлыгыннан тора. Алиса, хәзер бит инде мөһим 2 ел калды. Бу менә 2 елны син менә ничегрәк уздырырга планлаштырасың? Әлбәттә укырга, шул югары сыйныфлар, 10-11 сыйныфлар әлбәттә укуга багышланган предметларга тирәнрәк керү әлбәттә мөһим. Туган телдә уку рәхәтме, башка телдә уку рәхәтме? Без 2 телне дә камил беләбез, шуңа күрә татарча да, русча да без яхшы беләбез дә, укыйбыз да, безгә әйбәт, яхшы. Әмма бик күп еллар тәкрарлаган сүзләргә колак салучылар гына сирәк. Татар дип сүздә калган мәктәпләр абага чәчәк атканны көтәләр. Телне ялгарга дәрт җитми. Бу кыз бала Әтнә мәктәбендә 9 ел белем алып, Казанга гимназиягә укырга керә. Һәр хәлнең үз хикмәте булган кебек, һәр телнең үз хасияте бар. Миңа бу мәктәп турында бик әйбәт дип сөйләгәннәр иде һәм мин үземнең монда күченеп киләсем килде. Моңарчы, син нинди телдә укыдың? Моңарчы кадәр мин рус телендә укыдым. Сез рус телендә укыдыгыз? Әйе. Бөтенләй бөтен фәннәрне? Әйе. Татар халкының терәге, алтын баганалары, милли үзәкләрендә татар телендә белем бирүче мәктәпләрнең калмауына аптырау гаҗәбәткә, гаҗәбәт шаккатуга күчә дә куя бит әй. Арча, Әтнә, Биктау, Мөслим, хәтта Саба район үзәгендә дә берәр мең баланы, авыл балаларын бит укыткан мәктәпләр ни сәбәп укыту телен үзгәртә бара, башка телгә мөкиббән китә. Татар халкы дөньяның кайсы почмагында тамыр җәйсә дә, кайсы туфракта тишелеп чыкса да, ул татар булып калырга тиеш түгелме? Ул халкы язган дәреслекләрдән укырга да, үз халкы телендә гыйлемгә өйрәнергә дә хаклы. Без барыбыз да бер илдә, бер кануннар нигезендә, бер мәгариф яссылыгында яшибез. Әмма кысла чуртан һәм аккыш кебек бер йөкне төрле якка тартабыз, кайрылабыз, таралабыз.
Milli məktəblər, tuğan tildə bilim verə торган məktəblər olar bugünkü gündə var. Onların sonu 600. Elbette tuğan tilde bilim degende indi biz tatar tillerine tugul şuvaş, utmurt, mari, mardva tillerinde küzde tutabız. Her bir rayonda mine şu şimdi örnek mektep bulduru. Indi ol bizning her vakit günümüzde taratırgan mesele. Elbette ümitimiz var. Cumhuriyetimizde 4 milyondan artık kişi yaşay, anın 2 milyondan artık tatar. İkinci bulup bizning Urus halkı bala, üçüncü bulup Şuvaş halkı alıp bara. Gümümen alganda her bir aile, her bir bala, her bir eti zakon negizinde uz balalarına uz millet dilim bire ala. Alar soruy alalar. Bizning dokument hem hükümet yağından biz alarga mümkünlük tudurga tiyisdir. Şuna göre indi bizning Urus mektepleri, Tatar mektepleri, Şuvaş mektepleri, Mari mektepleri, başka mektepleri gürlep söyler. En mühimi etiyenin tilekleri devlet hem municipal birimlik yağında andi mümkünlükler tuduru. Күптән түгел Россия хөкүмәте илебезнең тел сәясәте концепциясын раслады. Бу рәсми карарда 155 телне яклау, саклау чаралары да билгеләнгән. Хәзер документта хәтта милли телләргә ярдәм дигән аерым бер юнәлеш тә беркетелгән. Бик хуп, азагы хәерле булсын. Авыздан чыккан сүз иң мөһиме башка җитә калсын. Кабул ителгән концепциядә дә мәгариф турындагы законда кебек акка кара белән язылган бит. Россия дәүләтендә һәр кешенең дә кайда гына ул яшәмәсен, Казандамы, Себердәме, Сембердәме, Этнәдәме, Арчадамы, шәһәрдәме, авылдамы, туган телендә мәктәпкәчә башлангыч һәм урта белемне алу хокукы бар. Сораган алган, сорамаган буш калган. Узган уку елында Марат Готовичның инициативасы һәм инде әлбәттә Илсур Гараевичның ярдәме белән biz gimnaziябыз базасында дип әйттек, остазлык мәктәбе семинарлар проектын тормышка ашырдык. Бу семинар нәрсә дигән сүз, республикабызның барлык районнарыннан татар телендә эшчәнлек алып бара торган мәктәп директорларын бездә тупладылар. Мәсәлән, айына 2 тапкыр шундый район килә, башка район килә, районнарны бүлделәр дә. Һәм без аларга бүгенге көндә татар уку йорты белән ничек идарә итәргә, дәресләр мәсьәләсе, югары сыйфатта белем ничек бирергә, олимпиадаларда ничек җиңәргә, бердәм дәүләт имтиханы югары балалар. Без бит татар телендә укытабыз, ә кимнар мәсәлән егыга килеп баскач, анда рус телендә шулай бит. Олимпиададан да рус телендә. Менә бу мәсьәләләр ничек җиңеп чыгарга, истәмә белем бирү белгечләрен, специалистларын алар ана телендә, аларны каян табырга, бу гомумән аерым категория. Шул мәсьәләләрне җиңеп чыгу юлын ирәттек, аңлаттык, күпчелегенә ошады. Файдаландылармы соң? Файдаландылар. Хәтта булды шундый мәктәпләр, семинардан соң яңадан элемтәгә чыгып, аерым үзләренең коллективы белән безгә килделәр. Күп укыган белмәс, күп тукыган белер диләр. Икенче елын татар гимназиясе башка мәктәпләргә дә кануннар биргән мөмкинлекләрдән дөрес файдаланырга өйрәтә. Ата-аналар белән киңәшләшеп эшләү юлларын күрсәтә. Үзенең эш тәҗрибәсе белән уртаклаша. Юридик яктан ярдәм күрсәтү белән генә шикләнмичә, гимназия ана телендә дәресләрне алып бару мисалларын да интернетта, онлайн форматта бөтен дөньяга өләшеп бара. Онлайн мәктәп бүгенге көндә алгашкар методик бер база булып тора. Чөнки анда барлык дәресләрдә 600-дан артык видео дәрес, алар авторлык дәресләре, теге каяндыр интернеттан алынып тәрҗемә ителгән дәресләр түгел. Аңа ярдәмгә килә презентацияләр, план конспектлар, чөнки яшь укытучыга ул дөрестән дә зур методик ярдәм. План конспектның әзер формасы. Үзенә дәрес әзерләргә утыра, шушының белән куллана ала. Бит без тәкъдим иткән материал белән. Һәм мәсәлән, дәресләргә килгәндә, анда бит әле белем дә бирелә. Ягъни анда кайсы бер дәресләр, мәсәлән, әсбапларда, китапларда, хәтта интернетта булмаган балаларга мәсәләне шишергә өйрәтә торган ысуллар тәкъдим ителә. Яшь белгечкә бу менә дигән теге база дип әйтик. Бүгенге көндә безнең аудитория бик зур. Чит илдән күп караучылар, бу инде күрәсең теге татар гаиләләре дип әйтимсең, һәм татар телен таныган, аңлаган башка милләт вәкилләре. Нигездә безнең
Инде шул Татарстан аудиториясы куллана, әти-әниләр дә куллана, күп отзывлар чөнки килеп тора. Иң теләгән һәм сораган дәресләр татар теле дәресләрен күп сорыйлар. Бу тәҗрибә һичшиксез дәвамлы, күләмле, гомерле булырга язсын. Узакламый 2нче татар гимназиясе базасында устазлык мәктәбе дә ачылачак. Казан Федераль университетының галимнәре белән берлектә яңа уникаль уку-укыту программасы булдырылачак. 2020 елдан Казан университетында күп телле белгечләрне әзерләү эше башланды. Математика, информатика, физика, тарих, җәмгыять белеме буенча рус, татар, инглиз телендә дә белем бирергә осталык алган 600-дән артык студент бүгенге көндә КФУда әзерләнә. Гимназия каршындагы остазлык мәктәбендә нәкъ менә булачак укытучылар, бүгенге студентлар тәҗрибә тупларга, гыйлем практикасын узарга мөмкин. Бу кайчандыр милли мәгариф үзәге буларак эшли башлаган уку йорты тарихында яңа бер адым дигән сүз. Укучыларны кутларга кирәк, әти-әниләрне дип киләм. Чөнки Казанның төрле почмакларыннан ана телендә белем алам дип, күн сайын укырга чыгып китә торган гаиләләр, алар батыр һәм патриот гаиләләр. Алар милләтнең киләчәге. Аннарысын кутлармын дип киләм укытучылар коллективын. Яңа директор Рамил Рашитович җитәкчелегендә менә хәзер бу коллектив 34 ел дәвамында ана телендә белем бирә. Барлык фәннәрдән. Һәм иң сөенечлесе минем өчен. Монда мин бу бинаның төзелүен хөкүмәт тарафыннан милли мәгарифне ярдәм итү, тану дип, 2нче гимназиядә булдырылган милли мәгарифнең күрсәткечләрен, нәтиҗәләрен тану дип бәялим. Милли мәгарифкә теләктәшлек һәм зур ярдәм дип бәялим. Әлбәттә, бу бит өзлексез рәвештә, даими рәвештә, системалы рәвештә эшләү дигәнне аңлата. Төп фактор аның менә шуннан гыйбарәт. Менә бу тулы бер комплекс, балакай балалар бакчасы, башлангыч мәктәп, урта мәктәп һәм 11нче сыйныфка хәтле барлык циклны, барлык предметларны ана телендә уку-укыту, конкуренцияга сәләтле шәхес тәрбияләү. Чөнки биредә бит без татар теле һәм әдәбиятына зауыклы, затлы рәвештә, югары дәрәҗәдә һәм шул вакытта менә ЕГЭ дигән вакытта да барлык ЕГЭларның да күрсәткечләре югары мәктәп, югары булган мәктәп базасы турында сүз алып барыла. Һәм аның инде югары баскычы менә бу остазлык мәктәбе. Остазлык мәктәбе бит ул корпус төзү генә түгел, һәм ул юкка гына да остазлык мәктәбе дип аталмады. Һәрбер район өчен һәм Казан өчен дә, бигрәк тә югары уку йортларында татар теленең һәм предметларны ана телендә укыту өчен бер аерым бер лаборатория, методик үзәк буларак. Менә аның бу гимназияның тагын бер исеме бар бит. Ул Казан милли мәгариф үзәге буларак та аерым бер статуска ия. Шуңа әлбәттә бу зур казаныш һәм шул ук вакытта үзебезнең татарның мәркәзе Казанда әлеге методик үзәкнең булуы, ул безнең милли мәгарифнең нигезе саллы һәм ныклы икәнлеген дәлилләүче фактор. 20нче гасыр ахырында үзенең милли балалар бакчаларын, милли мәктәпләрен, хәтта милли университетын булдырырга өлгергән һәм ни аяныч аны югалткан, әмма милли мәгарифен әле саклап кала алган татарларның 90нчы еллар күтәрелешендә беренче казыкны кагып керткәннәрнең эзләре, сукмаклары әле бәхетебездәндер, суынмады. Бүген күп кенә мәсьәләләрне инде сүтеп җыеп җыйнап алу вакыты да җитте. Үткәннәрне бәяләдек, бүгенгесенә күндек, киләчәгебезне дөрес итеп билгелисе калды. Табигый сайланышта көчлеләрнең генә калуы кешелек тарихында күптәннән избатланып килгән кире какысыз бер далил. Моны халыкларның телләре хакында да әйтеп була бит. Бүген милли мәгарифебезнең торышы күктән төшкән саннар белән түгел, чын барлыкта булган хәлләр белән безгә барыбызга да ачык. Аны аңлау өчен рәсми кагазьләргә күз ату гына җитәр микән? Юктыр, башларны бераз аска төбәргә, үзәктән милли регионнарга карарга да кирәктер, әмма бу
әлегә хыял гына. Хыялланырга кем генә яратмый. Әмма хәтта бу хыял эчендә дә үз урыныңны, үз үзеңне табарга, билгеләргә мөһим. Чөнки күз алдына китергән әкияти тормышка да безнең һәрберебезнең дә үз катнашы булырга тиеш.